Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһу Тааладың рахмәте, бәрәкәте, сәламе баршабызга да ирешсә иде. Эфирда Имам Насыйри тапшыруы инде иншалла сезнең яраткан тапшыруларның берседер дип өметләнеп калабыз, чөнки без сездән килгән сорауларга, сездән килгән шушындый матур эштәлекле сорауларга шушында эфирда студиябызда имамнарыбыз белән бергә җавап эзлибез. Инде кадерле җәмәгать, танып та өлгергәнсездер инде безнең күркәм хәзрәтебезне, нурлы хәзрәтебезне, Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде сорауларга күчкәнче мин сорауларны кая җибәреп булганын гына искә төшереп үтим. Кадерле җәмәгать, сез үзегезнең менә экраннарда күрәсез адресыбызны, безнең электрон адресыбыз uznaim@sabashka.huzuru дип атала. Шунда җибәрсәгез, Алла бирсә, без инде бу яктан дип әйтик инде, почтаның бу ягыннан ул сорауларны алып, шушы студияда бергә хәзрәтләр белән җавап кайтарга тырышырбыз. Инде без шундый күркәм генә бер Рамазан аенда һәм безнең беренче сораубыз Рамазан аена турында булыр. Шундый сорау: Рамазан ае кыш көне була аламы диелгән. Машалла. Рамазан ае кыш көне була ала, әлбәттә. Ул нәрсәгә бәйле дип әйтик инде, әйтсәгез. Безнең хиҗри календар бит инде, без хиҗри календар буенча, хиҗри календар ул әзрәк, ул 10-12 көнгә әзрәк булып тора безнең календардан, миладига караганда инде. 12 көнгә әзрәк, шуңа күрә карасак, әгәр дә 2006-2007 елда без шушы җәйге вакытларга кирип киттек дигәндә инде, һәм 2024 елда без инде кышкы вакытка керәбез. 33 елдан соң якынча инде бу ураза булачак апрель аенда. Шуңа күрә менә шушлай итеп күчә ул. 10-12 көнгә хиҗри календарның кыскарак айның булуына күрә. Шуңа итеп шулай күчә. 33 елдан соң иншалла апрель аенда була, кышка без керәбез 2024 елда иншалла. Исемдә минем бер әби, шундый намазда инде хәзер ул урыннар җәннәттә булсын, исән түгел инде. Ул әйтә иде: "Мин 3 тапкыр кыш көне ураза тоттым" дип. Балачактан уразада иде, шул 90 ничә яшьләрендә ул китеп барды шушы дөньядан. Шуңа күрә 3 тапкыр ди минем гомеремдә ураза туры килде кыш көненә. 33 ел сайын алышынып тора инде. Һәм әле ул теге ничектер менә сорау бирүчегедәй аңлатып китәсе килә. Кышка эләгеп шул кышта гына тормый, менә ел сайын 10 көнгә ул күчеп бара, һәм шулай дип әкренләп ул язга да туры килә, ул җәйгә дә туры килә, кышка да, көзгә дә туры килә дип әйтик инде. Һәм менә апрельнең мәсәлән 10-сында Рамазан быел туры килгән икән, апрельнең 10-сында инде 33 елдан кабат кайтып әйләнеп кайтабыз дип әйтсәк була инде, мәсәлән, нәкъ шул бер вакытны әйтсәк инде, Алла бирсә. Менә хиҗри ай дип әйтәбез, инде бәлки алайса Рамазанның мәсәлән шулай кайсы айларга туры килгәнен кызыксынган кешегә хиҗри айда нәрсә икәне кызыклыдыр. Нәрсә ул хиҗри ай, ул каян башланды, шуның турында да аңлатып китсәгез, ни өчен әйтәм? Чөнки без бит инде Рамазанны да булсын, Корбан гаетендә булсын, Зөлхиҗҗә айларында нәкъ менә хиҗри ай буенча карыйбыз. Кеше аптырар мөмкин, ни өчен мәсәлән узган ел безнең августта иде Корбан гаете, ә быел мәсәлән июльгә күчте ул дип. Менә шуның турында аңлатып китсәгез, без нәрсә ул хиҗри ай, һәм нәрсәдән башланды ул? Хиҗри календар дип әйтик инде, каян башланды дигәндә, иң әүвәл ул башланды, ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булганнан соң башлана. Гомәр ибн аль-Хаттаб вакытында ялгышмасам, һәм инде ул Пәйгамбәребезнең хиҗрат кылган вакытыннан башлана. Беренче ай бездә ул Мухаррам ае. Менә Мухаррам ае ул инде яңа ел елның беренче ае Мухаррам ае дип әйтсәк була. Менә хиҗри календар ул менә шул вакытлардан килә. Һәм шуннан бирле без инде бөтен әйберне хиҗри һәм милади дип әйткәндә без шуны күз алдына тотабыз инде. Милади инде ул менә безнең теге гел теге төгәл булган дип әйтик инде, үзгәрми торган календарыбыз инде, һәм хиҗри менә ел сайын күчеп бара торган дини календар. Инде алдагы сорауга күчик. Кайбер мәчетләрдә таравих намазын бик тиз укыйлар. Намазны мондый рәвештә уку диндә рөхсәт ителәме диелгән? Бик кызык сорау. Кызыклы сорау. Рамазан аенда бик кирәкле. Моны күп кеше сорау бирә. Таравих намазыннан соң килеп сорыйлар.
Кайберсе әйтә, бик озак укыйсыз дип, кайберсе әйтә, бик тиз укыйсыз дип, бик ярап бетеп тә булмый бит кешеләргә. Әмма ләкин дин буенча әйткәндә, менә Төркиядә хафизларны укытканда, алар укыталар ничек? Бар тиз уку, бар уртача уку, һәм бар озак итеп уку. Озын итеп хәрәкәләрен, ниләрен озынрак, матур итеп килеп, озын итеп уку. Ислам диндә рөхсәт ителә. Әмма ләкин әгәр дә тиз укыла икән һәм мәгънәсе аңлашылмый икән, теге хәрефләр җыелган хәрефләрне генә әйткән кебек икән, бу вакытта әлбәттә тыела. Ул әлбәттә ярамый. То есть тиз булганда да ул булырга тиеш, хәрефләре, сүзләре ишетелергә тиеш һәм артта торучыга ул аңлашылырга тиеш. Yani şular rəvişlə oxusan, inşallah bunda bir neydə qayğı yox deyə etdiyində, bir şey yox deyə etdiyində, inşallah. İndi aldağı soruğa köşik, inşallah. 21-ci nikahından balaları, яшүсмер малайлар безнең гаиләгә кунакка килгәндә мин хатын буларак, алар алдында инде хиҗаб киеп йөрергә тиешме дигәннәр. Юк, яулыксыз булу да рөхсәт ителә аңа. Нигә дигәндә, чөнки ул аның ире ягыннан туган булып чыга ул. Шуңа күрә аңа яулыксыз рөхсәт ителә һәм аңа бар Коръәни Кәримдә аятта кайда әйтелә. Ул иренең уллары булса инде һәм алар уже яшькә җиткәннәр шундый бәләгать яшенә, ул вакытта ул яулыксыз алар белән алар янында йөри ала. Кадерле җәмәгать, исегезгә төшерәбез, безнең тапшыруыбыз имамнан сыр игътибат ала, ягъни без сездән килгән сорауларны инде шушында студиябызга килгән имамнарга биреп, алар белән берлектә сезнең сорауларга җаваплар эзлибез. Инде дәвам итәбез, Алла бирсә, менә шундый бер кызыклы сорау, теге безнең өчен инде бәлки теге көн сайын балык белән күрешмәгәнгәдер инде тәңкәле һәм тәңкәсез икәнен дә без белмәгәнбездер, ә монда инде шундый сорау, тәңкәсез балык хәләлме дигән. Халыкта йөри төрле фикер, әлбәттә һичшиксез, ярый, ярамый диеп инде. Әмма ләкин рөхсәт ителә, Мәсәлән, тәңкә сезгә бит инде безнең... Аны ни диләр? Нигә ярамый дип әйтүчеләр инде, әйтәләр кемдер, пычрак диеп теге, моллюскалар кебегрәк ул диеп теге. Менә шундый кызыклы сораулар да килә. Әлбәттә инде кызыклы да, кызыксындырган да, борчыган сорауларны да юллый аласыз. Иншалла без монда аларга җавап кайтарга тырышабыз. Инде хәзер дәвам итәбез. Алга таба безнең тамашачыбыздан килгән бер сорау. Масы biraz гына сәламәтлек һәм шул вакытта фикhi мәсьәлә намазга бәйле. Буыннарга гель, мазь салау тәһарәтне бозамы? Аларны намаз укыр алдыннан сыларга кирәкме? Теге, мәсәлән, теге тәһарәт алды, аннан соң гына мазь сылады мәсәлән. Аннан соң намазга керешә аламы? Тәһарәтне бозмыймы? Без тәһарәт алганда, гөсел кыйнганда, иң беренче бер ул безнең тәнебезгә су тияргә тиеш, ул эләгергә тиеш анда. Гөсел кыйнганда чәчләребезне тәгъин итеп бит инде виш тияргә тиеш. Әмма ләкин мазьдер, гельдер булу сәбәпле ул су безнең тәнебезгә эләкмәү мөмкин. Шуңа күрә аны тәһарәт алганнан соң эшләүе әйбәтрәк булыр, хәер, кирәк булыр. Шулай. Тегеләй су тимәячәк бит тәнебезгә. Мазьдер, ниләр алар, кремнар төрлечә була. Су тәнгә тияргә тиеш. Инде монда менә сорауның асылы, менә шул тәһарәтлек килеш, мазь салау, гель салау безнең тәһарәтебезгә берәр төрле зыян китерми дигән. Юк, китерми. Гомумән, мәсәлән, нәҗесле түгел икән, нәҗеслектә икән, мәсәлән, ул очракта безгә кабат тәһарәт алырга кирәкме, әллә инде нәҗесне генә җуырга кирәкме? Тәнебезгә мәсәлән. Ул вакытта без нәҗесне юкка чыгарга тиешбез, һәм аннан тәһарәтләнәбез. Аңлашылды. Инде алдагы сорау шундый теге тиз генә әйтеп китәсем килә. Авызны ураза тотканда беренче сәгать сайын чайкатырга ярыймы диелгән, менә тагын шундый кызыклы сорау. Әлхәмдүлилләh, машалла, әйбәт сорау. Кеше беренче тапкыр я ураза тота торгандыр, я ураза гына тотадыр, намаз укымыйдыр. Без намаз укыганда, шушы менә ураза тотканда инде намаз укучылар, без авызларыбызны чайкыйбыз, тәһарәт алганда 3 тапкыр. Әмма ләкин инде рөхсәт ителә, ярый, әлбәттә, тәһарәт алганда авызларыбызны чайкыйбыз. Әмма ләкин инде эшкәрәк кирип китмәсен, монда инде сак булып кына рөхсәт ителә. Гомумән, мәсәлән, нинди шундый гамәлләр рөхсәт ителә, теге нидә? Рамазанда дип әйтгәндә, ураза тотканда
уразаны бозмый торган нинди шундый гамәлләр бар, мәсәлән, су белән бәйле. Мәсәлән, ризыкны кабып карарга ярыймы? Чөнки ул да бит инде, мәсәлән, шулпаны каптың, кабып карадың да төкереп җибәрдең. Ул бит тәме бар дип әйтик инде. Уразаны бозамы, мәсәлән? Юк, менә ашарга пешергәндә, хатыннарыбыз ифтар әзерләгәндә, поварларыбыз, пешекчеләребез әзерләгәндә кабып карарга ярый, тәмләргә тузы бар микән, күпме микән дип, әмәләк инде йотмый, шул киридән инде чыгарырга тиеш була. Рөхсәт ителә, шулай ук теш чистарту, щетка белән, зубной щетка белән чистарту рөхсәт ителә, мисвак кулланырга да көндезләрен ул рөхсәт ителә әлбәттә. Ягъни мәсәлән, авызга кабып, мәсәлән, щеткалар белән дә итү, шайкау да рөхсәт ителә дип әйтик инде. Аңлашылды. Чөнки шуннан да теге әле генә ураза тота башлаган кешегә ничектер су кабырга ярамый икән, йотырга ярамый икән, авызга да кабырга ярамый дигән шундый бер стереотип барлыкка килергә мөмкин. Ул әле куркыта, йотырмын дип. Шунда бар бит. Шуннан да бу сак булу дигән киңәш кенә бирәсе килә инде. Сак булыгыз дигән. Шайкаганда сак булырга. Иншалла. Инде алдагы сорауга күчәбез. Монда шулай ук ураза турында сүз бара. Ураза вакытында дезодорант сиптерергә ярыймы? Әйдәгез аны икенче өлеше дә бар әле, пока масым. Дезодорант сибәргә ярый, рөхсәт ителә. Ителә. Алдагы сорау шуның дәвамы. Питательный кремнарны тәнгә сеңгү сәбәпле шулай ук сөртергә ярамый шикелле. Бу ничек була дигәннәр. Питательный кремнарны сөртергә рөхсәт ителә. Ярый. Безнең алар белән тамак туймый. Шуңа күрә инде ул рөхсәт ителә. Ул тәннән безгә берәй-бердә тамагыбызны туйдырмый, токландырмый. Менә бер кешенең шундый сорауын ишеткән бар, шул питательный кремнарга карата ашказаны турысына сөртергә ярыймы дип. Ягъни теге ашказаны якында гына бит инде ул сөртергә ярыймы дип. Ярый. Инде иншалла. Ягъни без инде косметика дигәндә косметика кулланырга мәсәлән ярыймы? Рамазан аенда уразалы килеш. Рөхсәт ителә. Парфюмерия. Мәсәлән, сипкәндә бит инде парлары чыга, ул мәсәлән керү бозмыймы дип әйтәсез? Бозмый, шуңа күрә ислам айлар куллану, духидер, нидер рөхсәт ителә. Иснәү, тәмле исләрне иснәү, ул уразаны бозмый. Инде бу сорауда җавап таптык. Алдагы сездән килгән сорауга күчәбез. Коръан укый торган лампаны төне буена кабызып калдырырга ярыймы? Инде бәлки үзләренең сәбәпләре бардыр, төне буена эшләргә ярыймы, Коръан тыңларга ярыймы? Коръан тыңлау, аудиозапись булсын ул, шушлай итеп, кабызып куеп тыңлау, ул әлбәттә һичшиксез бик нык саваплы. Без сезнең белән аны барыбыз да беләбез. Коръан ул Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Без Коръанны кабызгач тында, ул машинада барганда, яисә наушникта тыңлыйбыз икән. Чылар фәрештәләр дә тыңлый башлыйлар сезнең белән. Игезне теге идә сүгенсәләр, талашсалар бит инде җин шайтаннар җыела. Коръанны тыңлаганда, ул вакытта һичшиксез фәрештәләр җыелалар. Шуңа күрә бу бик саваплы эш, Коръанны тыңлау бик саваплы эшләрдән булып тора. Әмма ләкин инде былай рөхсәт ителә. Төне буе кабызык торса, бер зыяны да юк. Әмма ләкин инде мин ничек әйтер идем, үзем дә шулай әйтәм. Ул менә йоклап китер алдыннан 30 минутка гына куям. Беләм бит инде 30 минутта мин йоклап китәм инде. И шул вакытта мин йоклап китәм, и ул үзе дә шулай итеп сүнә. Ягъни программаны шулай итеп куйсагыз, бу хәерлерәк була, әйбәтрәк була. Сез бит барыбер төне буе йоклыйсыз бит инде, ул Коръан нитеп укып тора. Сез йоклап ятасыз. Тыңламыйсыз. Бер 40-30 минутка куегыз, яисә 15 минутта йоклап китәсез икән, 15 минутка гына куегыз. Һәм Коръан ниенә йоклап китү ул әлбәттә әйбәт инде. Рәхәт, тынычландыра, менә хәле безгә рәхәтлек килә, күңелгә рәхәтлек килә, тынычлык килә. Менә шулай әйтәм. Гомумән Коръан тыңлауның ниндирәк тагын әдәпләре бар? Мәсәлән, көндез эш эшләгәндә, тагын нәрсә эшләгәндә, өйдә дип әйтик инде, үй эчендә хатын-кыз Коръан куеп тыңлап йөри аламы эш эшләгәндә? Алла, әмма ләкин хәерлерәк аны утырып, фикерләп, уйлап, менә шулай итеп фикерләп, Коръан аятларын тыңлап, шуны фикерләп утыру хәерлерәк. Шуңа күрә монда да бит менә шушы беренче нидәге сорауыгызга да шулай дип җавап бирдем. Хәерлерәк берсе дә тыңламый, Коръан укып утыра. Тем более сез беләсез, что сез йоклап утырасыз, йоклыйсыз. Шул вакытта инде лучшырак тыңларга, хәерлерәк тыңларга Коръанны. Былай рөхсәт ителә, без кабызып куеп, хатынанда ашарга пешерә, ират анда утыра икән, нәрсәдер эшләп, мәсәлән, машинасында барганда, әлбәттә, алай кабызырга рөхсәт ителә. Хәерлерәк тыңлап, фикерләп, уй фикер белән кирип китеп, безнең бит проблемабыз бит нәкъ шуңарда. Без Коръанны тыңлыйбыз, без нитәбез, әмма ләкин ул безнең
ничектер эшкә кереп китми күңелебезгә. Менә шунсы бик әһәмиятле шул. Мәҗлесләрдә Коръән ниләрендә булсын ул. Шуңа күрә менә таравихларда Коръән аятларын тыңлаганда уйламаска дөньяви әйберләр турында иртәгә эшкә барасы кирәк, иртән торырга кирәк, 5-кә будильник куйым микән, ничек микән, сәхәргә нәрсә ашый микән, таравих вакытларында яисә шушы Коръән тыңлаганда аның турында уйламаска. Коръәннең шушы аятларын күңелгә кертергә кирәк. Кіріп кетерге керек шушы сүзләргә. Шушы имам кайсы укый икән, аудиозаписта тыңлыйсыз, видеодан микән аны карыйсыз, тыңлыйсыз, нитәсез, шуны эшкә кертергә тырышырга кирәк. Шунда булачак аның файдасы. Менә күбесе бит нәрсә дип әйтәләр. Мин Коръәнне тыңлыйм инде, киләләр бит мәчетләргә безгә менә күп. Авырлыклар, күңелем тыныч түгел, дөньяда әле менә әллә нәрсә келәр бара, бигрәк кайгырам, бигрәк нитәм. Проблема шуңарда. Тик кенә утырып тыңлап, күңелең белән, ниң белән, җаның белән кирип китеп тыңлаганда, Аллаһы теле шунда бирә бәрәкәт, шунда бирә тынычлык. Без күбесенчә гел каядыр ашыгабыз, гел нәрсәдер турында уйлыйбыз. Менә шунда булачак аның тәэсире ныграк. Ягъни Коръәннең хакы дип әйтгәндә, аңа аерым хак бирү, аерым вакыт бүләп итү, бүлеп бирү, аңа өйрәнү, тыңлау дип әйтгәндә, аның бер хакы да булып тора. Шуңа күрә киресенчә яшеннән да кіріп кетіп эшлей. Менә безнең тамашачылар безнең программаны кіріп кетіп караган кебек, нәкъ шулай тыңлап утырсалар да күңеллерәк булыр иде иншалла. Инде бу сорауга да җавап таптык бугай. Инде алга таба дәвам итәбез. Шулай ук сездән килгән сорау. Таравих намазлары арасында тәсбих әйтү гадәте каян килгән? Бу инде теге Субхана зил мулки вал малакут дигән ниләрне уку. Бу бик кызык сорау, машалла. Бу килә әлбәттә элеккедән үк килә. Ике хадис әйтергә мөмкин. Беренче хадис китерелә Имам Бухари хадисләре җыентыгында Ибн Масгуд дигән сахабадан, Аллаһ аңардан разый булсын. Ул әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан көннәрдән бер көнне ашап утырганда, ризык авыз иткәндә, Пәйгамбәрбез белән башта әйтергә кирәк була мөгъҗизави вакыйгалар. Менә Пәйгамбәрбезгә генә хас булган, аның белән булган мөгъҗизави вакыйгалар була. Алар була бик нык күп. Һәм монсында Ибн Масгуд, Аллаһ аңардан разый булсын, әйтә, Пәйгамбәрбез ашаганда мин ишеттем ди ризыкның тәсбих әйткәнен ди. Менә бу сахих хадис ничек булган, нәрсә булган без әлбәттә әйтә алмыйбыз. Әмма ләкин Ибн Масгуд шаккатып шушы хадисне риваят итә Имам Бухари хадисләре җыентыгында. Икенчедән шулай ук әйтергә кирәк, дәлилләп дип әйтергә була, Дәҗҗал кыямәт көн алдыннан Дәҗҗал килеп чыгачак, шундый Дәҗҗалның фитнәсе булачак. Без дуга кылабыз сезнең белән намазларда, я Раббым Аллаһ Дәҗҗалның фитнәсеннән безне сакла дип. Ул булачак бик зур сынау, анда кыямәт көне алдыннан булачак ачлык. Һәм килеп чыгачак Дәҗҗал. Ул сынау булачак Аллаһка ышанучы бәндәләргә, барча кешеләргә. Һәм аның булачак ризыгы, һәм шушы ризык белән ул үзенә кешеләрне тартырачак. Шулай итеп Дәҗҗал. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сорыйлар, я Расулаллаһ, без менә нәрсә ашарбыз микән? Безгә дә бит ризык кирәк булыр. Анда бер ризык гомумән булмаячак. Дип сорыйлар сахабалар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, мөселманнар ди, Аллаһка ышанучы бәндәләр тәсбих зикр белән тукланырлар ди. Ягъни шундый ниндидер бер вакыйга булачак кыямәт көне алдыннан. Бу Пәйгамбәребезнең хадисләре. Шуңа күрә бу моның белән дә ничектер бәйледер. Бу тәсбихларны әйткәндә, анда әлбәттә Аллаһны олылау әйтелә, мактау, сәнәләр без аңа әйтәбез, һәм анда бар шулай дуга, мен әйтәбез, нас'алукал җанната ва наъузу бика минан нар. Синнән сорыйбыз без җәннәтне һәм утның җәһәннәм газабыннан безне сакла дип без дугада шулай кылабыз. Шуңа күрә бу бик нык саваплы, һәм инде ул килә безнең инде элеккедән үк. Әлбәттә инде татарларда менә бездә инде гырыф-гадәткә ул кирип киткән, без аны көйләп, әби бабайларыбыз көйләп шулай матур итеп, әле бәләкәй чаклардан үк исебездә алар шуларны укыйлар иде. Бәлки шуның белән менә ул бәйледер дип мин инде. Әлбәттә бу әйткән соңгы сүзләре менә бу ла илаха иллаллаһ настагфируллаһ нас'алукал җанна ва наъузу бика минан нар. Хәтта җәмәгать исегезгә төшерәбез. Ул Пәйгамбәрнең хадисе дә. Чөнки Пәйгамбер әйткән бит инде, шушы Рамазан ае килгәч 4 төрле гамәлне кылыгыз дигән. Аның икесе сезгә бигрәк тә кирәкле булганы менә бу соңгы икесе инде, беренче икесе инде менә бу ла илаха иллаллаһ, Аллаһны искә төшерү, кәлимәне әйтү, тәүхид кәлимәсен әйтү һәм тәүбә кылу, астагфируллаһ дип. Һәм инде икесе безгә кирәкле, бигрәк тә кирәкле белән берсе, инде сәймешле шушы җәннәтне сорау һәм дә җәһәннәмнән сыену. Ниләре без аны менә шулай дуга рәвешендә тәсбих әйтеп көн сайын әле менә 4 тапкыр
бит инде килеп чыга 5 намаз арасында 4 тапкыр әйтәбез. Шуңа күрә бик күркәм гадәтләрнең берсе булып тора. Инде алга таба дәвам итәбез. Сездән килеп ирешкән тагын бер сорау. Мин повар булып эшлим. Рамазан аенда отпуск алып булмады. Хәзер ничек ашырга пешерергә инде дип без әле истәрәп бераз гына әйтеп киткән идек, ләкин шулай да инде шушы кешенең дә соравына җавап кайтарсагыз иде. Пешергәндә инде әлбәттә кабып карарга рөхсәт ителә ислам дине буенча тозы ничек микән дип. Әмма ләкин инде сез инде аны үзегез дә аңлыйсыздыр, күпмәрәк салырга, күпмәрәк нитәргә. Теге пешерүче кеше инде ул үзе нитә. Шуңа күрә инде бу вакытта кабып алырга рөхсәт ителә. Әмма ләкин йотмыйча авыз белән, тел белән шушы тәмне тоеп карарга рөхсәт ителә. Шулай итеп инде менә безнең мәчетләребездә ифтарларга хатыннарыбыз, алар да уразалы, поварларыбыз да уразалы, алар менә шулай итеп әзерлиләр, күзләренә шулай итеп чамалап. Әмма ләкин инде ул тәмле килеп чыга. Поварлар Бер бәрәкәте бар инде аның. Опытный бит инде алар. Шуңа күрә менә шулай. Монда инде тотарга инде сабыр итеп, ризык янында ул әлбәттә бик авыр. Шимәле повар битәр ул теге ифтарга кылучылар сагат 1 эшләрдә, 4ләрдә эзләнә башласалар, повар ул эшләгән кеше көне буе бәлки кылырга мөмкин. Шуңа күрә инде бу чиракта нур өстенә нур, савап өстенә савап, ризыкны күрә торып, аның янәшәсендә менә ничектер үзегезне тәрбиялисез инде, шын тәрбия бу инде бу иншалла. Сезгә иншалла савабы күбрәк булачак. Менә үткән елны бер хатын кыз шулай теплицада мин эшлим ди, кыярлар җыям ди. Нитәм ди, мин әйтәм, тотыгыз, уразаны тотып бетерегез. Бу инде кайгыра, миңа градусларында җибәрә, анда хәйсемдә юк инде. Бик кызу теплица эчендә кыярлар нитәләр. Бу инде миңа бик авыр ди, мин хәзер ниттем ди инде. И бу бер мәнне туктады язмый. Авыр дип тә, ни дип тә мин моңа язам, ничексез тотасызмы, тоттыгызмы, тотып барасызмы димен уразаларны. Әйе ди, җиңел ди, барысы да әйбәт ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә анарысын җиңеллек бирә ул. Башта шулай сынау булып ала, ризык янда бик авыр ул теге. Нидә йөргәндә дә бит менә исе килеп тора, өйгә киләсең, все утырып булмый, итеп булмый. Ашказанда бугыр эшли башлый әле, анда юкса берәйбердә юк. Ул бугыр эшли башлый. Савабы иншааллах күбрәк булачак. Пешерүчеләргә, кемнәр менә авыр эшләрдә эшлиләр. Кемнеңдер менә умственный теге уйлап алар эшлиләр, яисә физик эшләр белән итәләр икән. Аларга һичшиксез савабы булачак күбрәк. Һәм әйтәсе килә шуны, Рамазан айы ул тик кенә утыру айы түгел. Менә кемнәрдер бар, көне буе йоклый ул, көне буе менә ял итәргә шунда тырыша. Әмма ләкин савабы күбрәк кайчан без анда йөрибез, нәрсәдер эшлибез. Менә кемнәрдер баранда нигәдә барып киләләр икән спортзалга да, җиңелчә генә нидәдер гимнастикалар, нәрсәләрдер ясыйлар. Авыр түгелме дигәндә алар әйтәләр, юк, безгә рәхәт, тәндә нитә, рәхәтлек алабыз, шундый ни дип. Рамазан айы ул теге ял айы гына түгел. Әлбәттә ниндидер ниләр бар. Без шундый җиңел әйтүләр. Кайдыр сәфәргә бармыйбыз, бу эшне Рамазаннан соң эшләрбез дип әйтәбез. Әмма ләкин Рамазан айы ул инде шундый ук ай, күбрәк движениедә булганда ынтылып та китәсең әле ул. Теге җиңелрәк. Эш белән тизрәк тә үтә көн. Әйе, шуңа күрә йоклап ятучы иде, аңа савабы әзрәк була. Гамәлдә, эштә булучыга савабы һичшиксез күбрәк булачак. Шуңа күрә кемнәр ураза тоталар, уразаларының саваплары һәрбер кешенеке гаит көнендә булачак төрлечә. Иншалла. Инде һәр кешегә дә камил рәвештә уразалар тотып чыгарга насыйп булса иде, Аллаһ Тәгалә үз рәхмәтләрен, бәрәкәтләрен бирсә иде. Дип без инде сезнең рөхсәт белән алдагы сорауга күчәбез. Коръәнне тәравих вакытында баскан рәвештә карап укырга ярыймы? Инде мин өстәп әйтәм, менә Коръән хафизлар шулай ук бит тәравих укыганда, аларның артларында кемдә булса Коръәннан карап тора. Бу да ярыймы? Менә ике шундый сорау. Ике сорау инде бу. Монда инде без үзебезнең мазхабыбызга кайтсак, Абу Ханифа мазхабына, Аллаһның рәхмәте аңа булсын, рахимахулла. Аңа караганда Абу Ханифа үзе тыйган мусхафны тотып укудан. Хәзер мусхаф, Коръән китабы тотып та укучылар бар. Хәзер бит инде технологияларда телефон тотып укыйлар. Нәрсәгә ул тыйган китапны гомумән кулга тотып укудан таравих намазында хәрәкәтләр күп булу сәбәпле. Ягъни кешенең фикере чуалыр намазда булганда, ул бит таравихта аны тота, анарысын аның битен борырга кирәк, ябырга кирәк, ул рукугка китәргә тиеш, сәҗдәгә китәргә тиеш. Шул сәбәптән
Әбу Ханифа аны кирәкмәс дип әйтә, ярамый дип, кирәкмәс дип әйтә. Әмма ләкин аның укучылары, Абу Юсуф мәсәлән, ул рөхсәт итә. Шуңа күрә без моңардан чыгып әйтә алабыз, әгәр дә мөмкинчелек бар икән, китапны тотмыйча укырга, Коръәнне кулга тотмыйча яттан. Безнең менә бит инде мәчетләребездә алда тора имам, арттагысы, әгәр дә ул китапсыз күзәтә бара ала икән, шушы имамны кайсы таравихны алып бара хатым кыла икән Коръәнне, ул китапсыз булуы хәерлерәк. Әлбәттә хәерлерәк. Әмма ләкин инде шунда бит безнең ни бар? Кагыйдә дип әйтик ислам динендә булдыра алганча. Без һәрберебез тырышабыз булдыра алганча. Шуңа күрә җавап шундый булдыра алганча. Әгәр дә мөмкинчелек бар икән, китапсыз күзәтеп барып була икән, әлбәттә хәерлерәк шулай эшләргә. Гомумән, мәсәлән, инде таравих вакытында гына түгел, мәсәлән, кемдер әле дингә яңа аяк баскан гына, менә ул 5 вакыт намазын укырга тели, ләкин тәртибен дә белми, Фатихасын да белми, калган бер кичкенә генә сүрәне дә белми, шул кул Аллаһ булсын, тагын бүтән төрле сүрә булсын. Алар менә үз каршыларына берәр төрле шундый намаз укып, плакатларын, ниләрен куеп, шуннан карап, менә хәзер миңа сәҗдә кылырга кирәк икән, хәзер Әл-Хам сүрәсен укырга кирәк икән дип карап укый алалармы? Әйе, әлбәттә. Рамазан ае бигрәк тә бик шәп була инде ул, әгәр дә кеше шулай башлап җибәрсә. Әйтүебезчә, Рамазан ае ул рәхмәт ае. Кеше шулай башлап җибәрсә, плакатта куярга ярый. Кемдер бит инде стенага да куя, кемгәдер идәндә нирәк инде стенага да шулай куючылар бар, ул шулай баса һәм шунардан карап укый, яисә урындыгына, ниенә куя. Рөхсәт ителә, хәзер андый плакатлар да бар, эресе дә бар, вагы да бар. Юк икән ул плакат, намаз китабы бар икән, кулыңа тотып аны укырга ярый. Башлаганда бит ул рөхсәт ителә, ул шулай башласак була, иншаалла. Һәм инде Аллаһы Тәгалә шушы Рамазан айларында җиңеллек бирер. Һәм монда тагын әйтергә була, әгәр дә ул нитә икән, башлап җибәрергә кыенсына икән, китабы да бар, ние дә бар, мәчеткә барып менә укырга бик җиңел. Без таравих мәсәлән намазларын инде Коръәнне бит күп кеше хафиз түгел, ни түгел, имамның артында басып менә ниятләп, уй фикере белән намазга кирип китеп, Аллаһ турында фикерләп, менә шулай итеп уку, ул да саваплы. Без имам артыннан кабатлап тормыйбыз. Без аның артыннан тыңлыйбыз, біз имамга ыйыбыз. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хадисендә әйтелә, кем имамның артыннан ыйып укый икән, аларга да савап була. Аларга да савап була. Чөнки катнашалар, имамга ыйып укыйлар. Шул имамның артыннан баралар. Аңардан безгә була һичшиксез зур әҗир савап. Шуңа Рамазан аенда менә шулай итеп намазны да башлап җибәрү була бик нык саваплы. Һәм бит әле ул шуннан да мәчеткә барып җәмәгать белән намаз уку хәерлерәк тә ва саваплырак та дигәндә, шуңа күрә инде иншалла әле кемдер мәсәлән белми икән, мәшли барып җәмәгать белән беренчедән намаз укый, икенчедән мәшли тыңлап тора, карап тора, теге өйрәнә сәҗдәләрен, рукукларын дигәндәй, үзенә күрә бер бәрәкәт. Хадисендә моның әйтеп үтегәндә, ул бик ни, менә өйдә бер үзем укуга караганда, кайбер сәтне таравихны тиз генә өйдә укыйм да иде дип, тиз генә йокларга ятам инде дип, сонда йокларга яратам, тынны йокламасаң ни дип, тегеләй булай дип. Әмма ләкин инде мәчеттә җәмәгать белән уку саваплы, бер хадистә әйтелә 25 мәртәбәгә карап, икенче хадистә әйтелә 27 мәртәбәгә караганда савабы күбрәк дип. Шуңа күрә саваплы, һичшиксез саваплы. Инде безгә һәрберебезгә дә менә шулай мөмкинлек булганда мәчетләребезгә барып, бер җәмәгать булып укысак, бик иншалла хәерле булыр. Шулай булсын да, чөнки аның менә әле бит тагын бүтән хадисләре бар. Мәсәлән, шул иртәнге намаз турында, ястү намаз турында теге ничек хәерле икән белгән булсалар, тырыша баралар иде ястүгә дә, иртәнгегә дә дигәндәй. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, сәламәтлек бирсен, бәрәкәтен бирсен, иман нуры байлыгы бирсен, менә шушы гамәлләрне кыларга иншалла. Инде иншалла шуннан да Аллаһ Тәгалә һәрбезгә насыйп әйләсен иде, ул безгә биргән гыйбадәтләрне үтәргә 5 вакыт фарыз намазлар булсын, елына бер тапкыр ураза тотулар булсын, хаҗ кылулар булсын, хаҗ кыларга насыйп итсен, мөмкинлекләрен бирсен, байлыкларын бирсен, сәламәтләрен бирсә иде. Инде менә хәзрәт әле менә шул сорауны дәвам итеп, мәсәлән, ястү намазы, шуннан да бит кеше инде эштән арып кайта, теге менә хәләл җифтанга ужин әзерләгән имәк, кичкә ашны әзерләгән, ашап җибәргәч әле теге җибеп китә, итеп китә. Һәм шунда ястү намаз вакыты җитә. Менә шул вакытта ничек итеп, нинди менә мотивация бар дип әйтсәң, нинди мотивация бар?
әйдәле, Ленар, тор әле син, бар әле син мәчеткә дип менә нинди шундый мотивациялар бар дип әйтик, нинди шундый хәдисләр бар, ястү намазына бару турында әйтеп китсәгез иде. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, менә кемдә кем ястү намазын җәмәгать белән укый икән, ул ярты төн буена намаз укыган кебек әҗер савап ала. Моның менә шундый бик олы әҗер савабы. Шулай ук иртәнге намазны да җәмәгать белән укыса, аңа ярты төн буена намазда үткәргән кебек әҗер савап аңа языла. Һәм ястүне дә иртәнгене дә җәмәгать белән мәчеттә үткәрде икән, намазны укыды икән, төне буе намаз укыган кебек ул әҗер савапны ала. Карагыз әле. Бу Рамазан ае бит. Карагыз әле. Менә шу Рамазан аенда ул Рамазан аен кайтарып булмаячак. Менә бу Рамазан ае үтеп китә дә ул һәм аны кайтарып булмаячак, бүтән ул булмаячак. Бу 2022 елның Рамазан аеның шушы уразалары алар булмаячак, кайтарып булмаячак. Менә күбесе бит әйтәләр шулай ук, төнге намазга торырга авыр дип. Аның барысында бар хикмәт, мин шундый бер кызык әйберне карадым, укыдым. Төшне караучылар менә кайчан йокларга хәерле, кайчан ни, алар язалар төннең 3нче өлешендә уянып алу тәнгә рәхәтлек китерә икән. Анда нәрсәдер безнең тән чыгара икән, ниндидер әйберне, һәм ул тән нигә кирәк икән. Шуңа күрә тахаҗҗуд намазы. Тахаҗҗуд намазына тору да бик нык саваплы. Бит карасак, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисә менә әйтәм, миңа күрсә менә бу җиткән булыр. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямның хәләл җефете Гайша анабыз көннәрдән бер төнне уяна, караса Пәйгамбәребез намаз укый. Гайша анабыз тагын йоклап китә, тагын уяна. Караса Пәйгамбәребез намаз укый. Тагын йоклап китә, тагын уяна, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям намаз укый. Иртәнге намазның вакыты җитә, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямнан сорый: "Я Расулаллах, син бит мәгъсум, син гынахлардан, сиңа гынахлар язылмый, син гынахлардан азат ителгән кеше, син Пәйгамбәр" дип әйтә. Ник төне буена намаз укыйсың? Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям төне буена намаз укый торган булган, аның аяклары шешә торган булган. Карагыз әле. Шундай булган. Безнең менә йоклап күзләребез шешә анда, аскона матрасыннан, нидән матраслардан изләр кала безнең битләребездә. Пәйгамбәребезнең пальма ниләренең изләре кала торган булган, яфракларының битендә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә ди? Ничек миңа ди, Аллаһы Тәгаләгә карата рәхмәтле булмаска ди. Карагыз әле. Ничек миңа Аллаһка карата рәхмәтле булмаска дип. Карагыз Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям тормышына. Аның нинди тормышы булды? Аның малайлары вафат була торган булган. Карагыз әле. Таиф җирлегеннән Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямны живой коридор ясап куа торган булалар. Анда балалар, мәҗнүннәр Пәйгамбәребезгә таш ыргытып кала торган булалар. Ул шуннан үтә. Но шуңа карамастан да Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям рәхмәтле, карагыз әле Аллаһ Тәгаләгә. Шуңа күрә мин бит Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтлемен дип, шушындый биргән миңа нигъмәтләр өчен, мин шушындый шушлай итеп яшим, миңа шушы юлны күрсәткән дин юлын, әлхәмдүлилләh дип, менә шушлай итеп позитивный шундый нидә, позитив рәвештә инде әлбәттә иншаалла алар булып чыгыр дип өметләнәм. Менә шулай тырышырга кирәк. Менә шушы тахаҗҗуд намазы дип әйттегез, аның вакыты кайчан һәм аны мәсәлән ничек татарча әйтмәкче чутлап чыгарга дип әйтик инде. Менә сәхәр тамам, сәхәр тамамга бер 45 минут калганда, менә шунда укып бетерсәгез бик әйбәт. Сәхәр тамамга кадәр 45 минут кала, без инде тахаҗжуд намазын укып бетерә алабыз. Әйе. Шулай ук мәсәлән шушы 30-45 минут шулай. Шушы мәсәлән сәхәр вакытын без бит инде беләбез, төннең 3нче өлеше дип әйтәбез инде, шундый бәрәкәтле вакыт. Аның үз хадисе бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, төннең 3нче өлешендә минем рәхмәтем төшә ди. Күкнең беренче өлешенә һәм менә дип әйтәсе ди, кем миннән сорый, анда бәрәкәт, аңа бәрәкәт бирәм, кем гафу сорый, аңа гафу сорыйм дип инде. Без бу вакытта менә намаз укымасак та шушы хадисне ишетеп дуа кылырга гына тора алабызмы? Мәсәлән, намаз укый белмәс кеше, ләкин шул хадисне ишеткәндә һәм уйлап куйган, менә бит Аллаһ Тәгалә бу вакытта дуаны кабул итә икән, торыйм әле, тахарат ала даган бар тик дуа кыла. Менә шушы ярты сәгать, 1 сәгать буе дип әйтик инде, дуа кылырга гына торырга ярыймы? Ярый. Ярый, әлбәттә ярый. Ике һәм һичшиксез Аллаһы Тәгалә иншаалла ул дуаны кабул итәчәк. Монда әйтергә кирәк, менә күбесе бит сорау да бирәләр. Менә сез дә әйттегез бит, намаз укымаса да торып дуа кылса кабул буламы? Иншалла була. Күбесе әйтә, мин уразага кирдем бу елны.
Но миңа әйтәләр, мин намаз укымыйсың айы, нигә тотасың дип әйтәләр ди. Яисә яулык кимисең, нигә тотасың? Но син бит мәчеткә йөрмисең, нигә ураза тотасың дип әйтәләр ди. Һәм күбесе шулай шикләнеп нитеп, бездә дә мәчеткә мөрәҗәгать итәләр. Ярый микән ураза тотарга дип. Һич шиксез ярый. Әҗер савабын ул кеше кыямәт көнендә күрәчәк. Бу кеше кем төнлә торып шулай сорый икән, ул аның дугасына да җавабын һич шиксез күрәчәк. Чөнки Аллаһы Тәгалә бит монда әйтә үзе, ул Коръәндә дә бар. Удугони астаҗиб лакум. Сез миннән сорагыз, мин сезнең дугаларыгызга җавап кайтарам дип әйтә бит ул. Кем генә булмасын, нинди генә булмасын, иншалла дугага җавап була. Ягъни инде мәсәлән кенә алгарак кайтып әйтәм. Мәсәлән, сез әйттегез, намаз укымасы да ураза тотарга ярый. Ураза тотмаса да намаз укырга, теге мәсәлән 5 нин алсак инде, теге нигезне алсак, ла илаха илляллаһ теге кабул ителгән. Һәм намаз гына укый мәсәлән кеше. Намаз калганнарын үтәмичә дә намаз укыса, теге мин бит калганнарын үтәмим дип кенә намазын да ташларга кирәк түгел бу кешегә. Юк. Киресенчә. Һәм нахшулай инде ураза белән дәйме. Мин намаз укымым дип, аңа ураза тотарга ярый. Теге мин бит намаз укымым дип кенә уразасын теге калдырырга кирәк түгел. Һәм шулай калганнарга да мәсәлән намаз укымый бер кашан да ураза тотмый, ләкин хаҗга бару мөмкинлеге туды бу кешенең, мәсәлән, байлыгы барлыкка килде. Ул кешегә барырга ярыймы хаҗга? Әлбәттә ярый, хаҗга барырга. Барандылар 10-нчы елны ураза бик шундый истә калды, анда бик кызык вакыт иде. Һәм бер кардәш намазга гына кирип китте ул. Намаз укый башлады гына шул елны. Әлбәттә бит инде бу ураза мин кая тотам, мин куркам дип бит инде. Без моны бик нитә башламадык, бу кардәшне. Бу килеп тә сорый иде, миңа әйтәләр дөрес түгел дип. Ул кирип кенә китә иде әле. Ул шулай кирип китте. Ул инде генә олорак яшьтә иде. 2-нче елны ул Рамазан аенда ураза тотты. Теге кеше булдыра алганча кирип китеп кенә бит әле бара. Хаҗга баручылар да бик күп бит. Ул бара, хаҗны кыла, кайта 2-нче кеше намазны вакытында укый, яисә нитеп, теге үзгәреп, уже барысында эшли башлый. Инде шул хаҗның бәрәкәте, андагы теге халыкны күреп, андагы намаз укучыларны күреп, киресенчә намазга басып, инде калган гыйбадәтләрне үтәүчеләр дә була алабыз икән. Без кадерле җәмәгать, идегез шушындый менә матур, позитив урында бүгенге чыгарылышны туктатыйк, чөнки безнең һәр чыгарылышның үз вакыты бар. Без инде әлбәттә сездән килгән сорауларга бик шат кына, аларны языгыз, менә экранда күргән адресларыгыз бар, шуларга языгыз. Без иншалла аларны шушы студияда хәзрәтләребез белән бергә анализлап, җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде исегезгә төшерәбез, бүген безнең студиябызда кунакта яраткан хәзрәтебез Наил хәзрәт Юсупов иде. Без Казан Нуры мәчетеннән кадәр монда кадәр килеп, безгә шушындый насихатлар биргән өчен сезгә рәхмәт әйтәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәгалә сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булса иде сезгә. Аллаһ кабул итсен. Амин. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Инде кадерле җәмәгать, сез әйткәнебезчә имамның сыйрак тапшыруын карадыгыз. Сездән килгән сорауларга без шушында җавап табарга тырышабыз. Сезне кызыксындырган, борчыган сораулар булса, аларны языгыз. Иншалла, Алла бирсә, җавап кайтарырга тырышабыз. Һәм инде әлбәттә безнең эфирдан аерылмагыз. Хозур ТВ каналында әле тагын бик күп кызыклы, кирәкле тапшырулар булачак. Шуңа күрә без сезнең белән барып тик Аллаһ Тәгалә сәламе, рәхмәте дип, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ дип саулашабыз гына.